Хәләл ул мөселманнарның яшәү рәвешенең төп нигезләренең берсе. Ислам кануннарына туры килгән күп нәрсә хәләл була ала. Әлеге төшенчәне әйткәндә иң беренче чиратта күз алдына чиста, кеше сәламәтлеге өчен файдалы, зарарсыз товар килә. Хәләл стандартларга 100% туры килә торган товарлар бар, шул ук вакытта хәрәм товарлар бар. Әмма алар арасында хәләллеген билгеләп булмый торганнары да җитәрлек. Легаликтен, бала чактан дип әйтик, ул безнең өчен тормыш рәвеше иде әлбәттә. Мөселман гаиләсе өчен хәләл тормыш алып бару табигый ди Рифат Салах. Хатыны Алия белән икесе дә диндә. Гаиләләре хәләл стандартларының ни икәнен белә. Әле студент чакта да кайчаганда әйберләр алганда артык игътибар итми торган идем. Өйләнешкә дип әйтик инде, Алия белән шулай бергәләп бик уйлана башладык ул турыга. Һәм чынлап та бөтен әйбердә хәләл булмый икән. Шуны белеп шаккаттык. Күп кенә безнең беренче чиратта ризык турында әйтәбез. Ризыкта да менә үзебез белмәгән әллә нинди кушылмалар кушалар. Шуңа шикле булган нәрсәләрдән тыелабыз диләр. Мәсәлән, труфельный шәйләр була бит инде, имбирный шәйләр булырга мөмкин инде. Натураль микән алар юк микән дип карыйсың. Чөнки шәйдә дә модифицированный продуктлар или ниндидер непонятный ароматизаторлар да булырга мөмкин. Беренче чиратта игътибар итәйдем алкоголь әйберләргә, конфет составында булсын, ул торт составында булсын, спирт, этил спирты, коньяк була еш кына. Ләкин без Аллаһка шөкер табадырык, эзләгән кеше таба ул. Һәм бүгенге көндә дә хәләл әйберләрне табу җайлы. Хәләл кибет безнең бар. Монда ерак түгел җирибез. Карыйсың анда безнең диндә генә кешеләр түгел. Анда ризыкның әйбәт икәнен беләләр, җириләр, теге урыс кешеләр дә инде. Хәләл стандартлар бу гаиләдә ризыкка гына түгел, башка тармакларга да кагыла. Әйтик, косметика, аның исә составы гына түгел, нинди шартларда ясалганы да исәпкә алына. Хайваннарда сыналмаган микәнен дип, гадәттә шул пунктны мин бигрәк тә карыйм. Мәсәлән, алалар куяннарның да инде аларны я вводить итеп карыйлар элементларының шул косметикасын үзләрендә кулланалар инде. Һәм хайваннар үләргә мөмкин шуның аркасында. Дини күзлектән карасаң, хайваннарга да безнең карашыбыз тәкъва булырга тиеш. Әйбәт булырга тиеш. Хәләл белән хәләл булмаганның аермасы турында бу атнада Россиянең Хәләл Экспо күргәзмәсендә сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов монда тәкъдим ителгән товарлар белән җентекләп танышты. Үз чыгышында ул республикада хәләл тармагының махсус план буенча үсештә булуын сөйләде. Выставка направлена на популяризацию халяльной индустрии в России, демонстрацию потенциала халяльного сегмента экономики, представление возможности презентовать продукцию потенциальных покупателям и партнерам. Ел сайын күргәзмәнең үсешен күрәбез. Ул дөнья технологияләре һәм белемнәрен бер-беренә тапшыру өчен халыкара дәрәҗәдәге мәйданчык булып тора. Раша Хәләл Экспо мөселман илләреннән туристларны җәлеп итүгә, ислам модасын кертүгә, Татарстанның хәләл брендларын Россиядә һәм чит илләрдә танытуга юнәлтелгән. Мы теперь с помощью него они могут услышать азан, альхамдулилля. Россиядә хәләл индустрия әле бик яшь. Америка һәм Европада мөселман стиле гадәти күренешкә әйләнгән вакытта Россиягә ул керә генә башлый. Хәләл товарлар, шундый кафе, туклану урыннары, кием кибетләре. Соңгы елларда хәләл туй никахлар. Әле 20 ел элек Россиядә хәләл ризыктан башканы белмәсәләр, хәзер исә республикада гына да 100дән артык оешма хәләл продукция җитештерә. 20дән артык аны читкә чыгара һәм бу азык-төлек кенә түгел. Бездә шундый продукт бар, ислам ипотекасы дип атала ул. Әйтик, хәләл банкинг. Күз алдына китергез. Ипотека яки банк картасы да хәләл була ала. Мөселманга бурычка алырга ярамый. Ипотека белән нишләргә? Нәтиҗәдә гади ипотека кредиты шәригать тарафыннан тыела, чөнки рибасы, ягъни проценты бар. Ислам ипотекасы чорагында без акча бирмибез, потому что исламда акча бирү ул тыелган, ниме? Акча товар булып тыела алмый. Без сатып алабыз. Шул объектны, квартирама, җир участогыма или сатып алабыз, үзебезгә оформляйтабыз. И уже үзебезнең квартираны или шул участокны сатабыз сезгә наценка белән. Тагын бер хәләл банкинг продукты банк картасы. Исерткеч эчемлекләр саткан кибеттә аның белән түләп булмый, картага процентлар да, кэшбэк та кайтмый һәм картадагы акча банк әйләнешендә катнашмый. Хәләл стандартлар шундый. Моны махсус оешма карап тикшереп тора. Бүгенге көнгә стандартизация хәләл бик кирәкле эш, әйбер безнең производительләр өчен ки хәзер инде күп халык внутренний рынок гына карамый, чит илләргә дә карый. Чит илләргә чыгыр өчен сертификация булырга кирәк. Күпчелек илләрдә хәзер хәләллек сыйфатын катгый тикшерәләр. Сертификатлаштыру барышында кагыйдә бозу очраклары булса, штрафы зур. Әмма Россиядә әле бу юнәлештә эшлисе күп. Нинди проблемасы бар теге тәртип буенча эшли торган оешмалар. Бар әзрәк теге хулиганлар. Шуның өчен дә безгә кирәк тырышырга, именно кем дини нәзарәтләр белән бәйләнгән, кем Росстандартта бар, кем Росаккредитация узган, кемнең
тормышы эше дәүләт принциплары белән эшли. Хәләл хезмәтләр туризм, иминiyet, медицина, юриспруденция, төзелеш, ремонт, көнкүреш хезмәтләре. Үсеш юнәлешләре шиксез. Әлеге индустрия ел сайын 20% арта. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.